إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار bizni yo'qdan bor qilib turlidan turli ne'matlari bilan bizni suyundirib shoqlandirib turgan shu alamlarning xo'jasi tarbiyachisi bo'lgan haq Alloh subhanahu va taolaning bir o'zinagina tegishli ham turi bizdan chiqqan salovat shariflarda suyukli payg'ambarimizning ruhina ahlul baytina borib erishsaydi. Alhamdulillah, Alloh taolaning rahmati bilan, Alloh taola bergan umr bilan tag'in bir atnaning eng xayrli kunina juma kunina erishdik. Ham jiyilishdik shu Alloh taolaning yurtina ani zikr etirga deb, ani esga tushirga deb, ham anga rahmatimizni bildirtib, anga shukrli bo'lib, anga sajda qilirga, ibodat qilirga. Ham endi o'tgan jumada biz сөйләшә boshlagan edik. Mana bu turmush biz tilagancha bormay, bizga turli sinovlar keladi deb, ham shu sinovlarni da tiyishlicha o'tirga Alloh taolaning rizoligini olirga bizga sabrlik bildirishga kerak. Ya'ni tuzimlilik ko'rsatirga kerak deb dalillarini keltirib сөйләшеп ketgan edi. Mana bugun endi olirmiz nishiksin sabr bo'lirga, ya'ni sabr bo'lirga yordam etuvchi sabablar. Ya'ni bizning e'tiqodlik, bizning убеждениялар narsaga negizlanirga tiyish sabr bo'lar uchun. Aytganimcha endi сөйләгәндәгенә җиңел, әмма сынау килгәндә сабыр булып калу, үзеңне тотып калу. Анда сүгенмичә, җимермичә, кешегә акырмичә, шулай бит Аллаһ Тааланы сүкмичә, кайберәүләр бит Аллаһны да сүгә башлый. Алла сакласын, шулай бит. Вот. Бу инде бик куркыныч гөнаһларның берсе. Менә ничек үзебезне кулда тотып калырга, менә шушы сәбәпләр турында сөйләшәчәк без бүген. Аның безгә ярдәм итә торган берничә сәбәбе бар. Бу сәбәпләргә күчкәнче җәмәгать шуны белергә кирәк. Бәла каза проблема килә әле үзебезнең гөнаһлар сәбәпле дә. Тик томалдан гына килми ул җәмәгать. Менә без азына башладык икән, шулай бит гөнаһларга баттык икән, Аллаһ Таала безгә биреп ала әзрәк кенә, давай җиттәле сиңа, моның хаклык нәрсә тәртипсезләнмә дип. Бу сүзләргә дәлил Аллаһ Таала Шуара сүрәсендә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум" ди. Сезгә ирешкән бәла казалар, кайгы хәзрәтләрдә үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар сәбәпле ди җәмәгать. Безгә бер артлы сынау килә башлады икән, безгә димәк уйланырга кирәк. Нәрсәне мин дөрес эшләмим? Кая мин хаталандым? Җәмәгать кайбер кеше менә сынау килә, нәрсә эшләдем инде, кеше хакына да кергәнем юк, нинди гөнаһларым өчен килә. Раббыңа һәр көнне һавасын, суын биргән өчен шөкр итеп сәҗдә кылганым бармы? Юк, әле аңа вакыт җитми. Җәмәгать Раббыбызга көненә 5 тапкыр шөкр сиңа Раббым дип, аны мактап, башыбызны сәҗдәгә куймау көненә 5 тапкыр бу иң зур гөнаһларның берсе. Әгәр дә уйлыйбыз икән, кешене алдаламыйм, кеше эшенә кермим, әйбәт кенә яшим, урламыйм, таламыйм, шулай бит, афералар белән шөгыльләм, все, мин фәрештәгә әйләндем дип уйлыйбызмы? Юк, җәмәгать.
Күніне Раббыбызны танып, шүкір Раббым сиңа деп, башыбызны сәждәгә куймыйбыз икән, біз инде кеше түгел. Шушы бөтен әтиянибезне, туганнарны, бөтен галәмнәрнең хуҗасына рәхмәт белдермәгән, шүкір әйтә белмәгән бәндәләргә әйләнәбез. Шуңа күрә җәмәгать, моннан да зур гынах Аллаһка тиңләү бар. Хәтта кайбер галимнәр әйтте, карагыз, намазны калдыру дип. Хәтта дейт, зина кылуга да, кеше үтерүдән дә куркынычрак ди. Менә шундый даже әйткән галимнәр дә бар. Шуңа күрә җәмәгать, намаз укымау бик куркыныч нәрсә. Biz аңлап кына беттем, аңлаячак без кабергә кирип яткач, анда уже соң булачак. Адәм баласы әйтер бит, Раббым кире кайтар мине әзрәк кенә ди. Шушы калган изгелекләремне үтәрим дип. Уже соң булачак. Шуңа күрә җәмәгать, менә монда килдик, Аллаһ шушы сүзләрне ишеттердик, шөкерле булып, Раббыбызга рәхмәтле булыйк. Менә баланы да карап үстергәч, тәрбияләгәч, әгәр дә рәхмәтсез була икән, әйткәннәребезне үтәмий, сүзләребезне тыңламый икән, булышмый, ул бит инде шуң хәтлек рәхмәтсез, рәхимсез, тәртипсез бала була, шулай бит. Әтиянинең күңеле ничек рәнҗи, шулай бит. Кайберсе күрәсе дә, ишетәсе дә килмәскә, шундый тәртипсез булган. Ә бит Раббыбыз, секунд сайын Раббыбызның һавасын сулыйбыз. Шишмәләрдән нинди пак чиста суларын эчәбез. Аның җиреннән йөрибез. Ул биргән күзләр белән шушы дөньяны. Нишләп без Раббыбызга 24 сәгатьнең 1 сәгатен Раббыбызга вакытны таба алмыйбыз? Һәм аннан соң әйтәбез, ни өчен килә миңа шушы сынау? Ни өчен минем башым авырта, давление күтәрелә, сызлык, кулым авырта, тегесе монсы акчам җитмәй. Конечно. Раббыңа сәҗдә кылма, ещё синең тормышың гөрләп барсынмы? Сынау килмәсенме? Шуңа күрә иң беренче сынау килде икән, сорау бирик. Нәрсә миндә шу эшләмим? Иң беренче җәмәгать сынау киленең проблемасы үзебездә. Кешене гаепләргә кирәк. Ул шундый, менә аның аркасында булды. Тегесе безнең бит шундый халык, берәр нәрсә булса, гел эзлибез крайнины. Бердә үзебез гаепле түгел. Үзебез шундый идеальный фәрештә малай, калган бөтенесе иблис белән шайтан. Һай. Без генә шундый камил. Җәмәгать һәр вакытта да иң камил дөрес кеше, ул иң беренче үзеннән гаепне эзләүче. Иң беренче үзеннән. Нәрсәне мин дөрес эшләмим? Кешене гаепләгәнчә караганда. Күршене сылтаган караганда, анда классташны, әтиянине шулай бит. Әтияниме тәрбия бирмә, әтияни тигел әйтмәгән. Әтияни ул бөтенесендә кешеннән килгәнне булдырган уже. Хабит китте шундый детский травмалар дип шулай бит. Әтияни саны дөрес итеп нитмәгән икән. Юк җәмәгать, синең үзеннән тора. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу сәбәпкә керешкәнче иң беренче безгә тәүбәгә килеп гөнаһ кылуны туктатырга кирәк. Сынау килен туктатасыбыз кирәк, гөнаһ кылудан туктарга кирәк. Һәм җәмәгать хәзер керешербез инде шушы сабыр булырга ярдәм итүче сәбәпләр. Иң беренче җәмәгать безне тынычландыра. Мәсәлән, кулыбыз сындымы анда, безгә операция булдымы, машинасыбыз двигатель шакылдадымы, шулай бит. Бирау әйтмешли. Теге бер проблеманы акча белән шишеп була икән, бу проблема түгел, бу расход инде ди. Чынлап та җәмәгать, анда машина ватылдымы, шулай бит, берәрсә килеп чыктымы, әгәр дә акча белән решать итеп була икән, ул проблема түгел, ул расход инде, шулай бит. Ә менә инде акчасыз решать итеп булмый икән, шулай бит. Ансы уже реальная проблема. Җәмәгать безне нәрсә тынычландыра? Менә Бухари җыентыгында иң беренче килә торган хадистә без бит инде әйткәнемчә, беребез дә камил зат түгел, хаталанабыз, ялгышабыз, гөнаһларыбыз күп. Менә шушы сынау килү, казыйсы ул безне чистарынуга, ягъни гөнаһлардан паклануга бер сәбәп булып тора икән. Менә ничә көн үтә безнең шушы сынау, шулай, менә авырыйбыз дибез, операция, больниц юлында йөрибез дибез. Менә ничә көн йөрибез, шушы көн анда атна йөрисеңме, бер ай тилмерәсеңме, шушы вакыт ниендә аралыгында без
чистарынабыз икән, гөнаһлардан арынабыз икән. Ягъни шушы гөнаһлар өчен без кыямәт көнендә азапланмаячакбыз. Аллаһ Субхана ва Тааля бу сүзләргә дәлил Бухари җыентында килә торган хадистә: "Ма юсибул муслима минан насаб вала васабин вала хаммин вала хазанин вала азан вала гаммин хатта шаука юшакиха илля каффара Аллаһ бихи хатаяху." Менә ди мусульман кешесенә ди берәр шир килсенме, шулай бит, берәр сызлану булсынмы аңа ди, берәр кайгы, борчу, берәр зарар килсенме, берәр хәсрәт килсенме, менә любой шушындый санап киткән сынаулар берәрсенә килсә дә ди, Аллаһ Тәгалә ди шул авырту, шул шире, шушы хәсрәт сәбәпле ди аның гөнаһларын кафарат кыла, гөнаһларын гафу итә икән. Шуңа күрә җәмәгать килде икән, без ярар чистарынуга бер сәбәп булсын дип, без үзебезне тынычландырырга тиешлебез. Шуңа күрә бит безнең шундый дугада бар, берәр авырткан кешене зиярат кылабыз икән, өенә барабызмы, больницага барабызмы, нәрсә дип әйтәбез? Лабастахур иншааллаһ. Ягъни кайгырма, чистарынырсың. Ягъни Аллаһ теләсә, Аллаһ Тәгалә сине шушы авыруың, сызлавың сәбәпле чистартыр. Чөнки бит күңелләр нишли гөнаһ кылган сайын пишрана, шулай бит карала. Ә менә шушы сынаулар белән яки изгилекләр белән без күңелебезне паклыйбыз, чистартабыз. Һәм шуңа күрә җәмәгать нәрсә килсә дә, сызласак та, авыртсак та, бу әле бер хадистә килә. Кутси хадистә менә оныттым дигән риваятын. Адам баласы ди менә бу бәла-каза килеп шушы гөнаһлардан гафу ителгәнен. Әйткәнемчә бит инде кайбер гөнаһларда бу дөньяда чистарынабыз икән, кыямәт көндә азап күрмәячәкбез. Һәм шушы сынауга дучар булган кеше кыямәт көндә нинди шушы кешенең сабырлыгы өчен әҗер әзерләнгәнен күреп, нишләп күбрәк сыналмадым икән? Нишләп күбрәк сабыр итмәдем икән дип, нәрсә ди? Үкенер ди. Кыямәт көнендә менә сабыр иткән кешегә бирелгән әҗерне күреп, гафу ителгән гөнаһларын күреп, ул ди үкенер ди, күбрәк нишләп сабыр итмәдем икән? Нишләп күбрәк шушы сынау килмәде икән дип. Әмма үзебезгә инде начар сынаулар теләргә ярамый, әмма кыямәт көндә шушы сабырлыкның әҗерен күреп без инде шатланачакбыз. Һәм җәмәгать икенчесе, biz моны инде иман дәрәҗәсенә күрә аңлап та бетермәскә мөмкин без. Әмма ул диннең асылы, чөнки моңа инде бик күп хәдисләр бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Бухари җыентында килә торган хәдистә: "Мен юридиллаһа бихи хайран юсиб минһу." Кемгә Аллаһ Тәгалә хәерлелек тели, шуңа ди сынау бирәчәк ди. Моны инде кайбер кеше катыр, ничек инде теге кеше бит инде сынау килсә, киресенчә уйлый, Аллаһ яратмый инде, изобилиедә, рәхәттә, комфортта яшәгәндә генә без уйлыйбыз, Аллаһ мине ярата. Сынаулар китсә, Аллаһ мине онытты, Аллаһ Тәгалә мине яратмый дип шулай бит. Юк дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Чөнки менә анализ ясасак, пәйгамбәрләр тарихына, үзебезнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, менә алар бит инде пәйгамбәрләр Аллаһтан иң сөеклесе иде, шулай бит, иң яраткан бәндәләре иде. Әмма иң авыр сынаулар кемгә булды? Пәйгамбәрләргә. Шуңа да Пәйгамбәрбез әйтте, менә кемгә хәерлек тели ул сынау бирә. Чөнки сынау белән без чистарынабыз. Шушы газап, шушы җәза кыямәт көненә калмый. Карагыз, менә без бит инде берәр сынау килгәндә, менә ул шулай өченче пункт булып тора инде, ничек үзебезгә җиңел әйтергә шушы сынауны, шушы имтиханны, шушы бәла-казаны искә төшерергә кирәк пәйгамбәрләрне. Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан бәндәсе булып та алар нинди авыр сынау кичерде. Карык пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Аның шикелле сыналган, менә аннан соң әле бер кеше дә юк. Хәтта ул җәннәт вәгъдә ителгән, Аллаһтан иң хәерле кешесе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям иң беренче нәрсә, иң яраткан, иң сөекле, иң беренче иман китергән, бөтен баласын Фатимадан тыш
алып кайткан баласы Хадижа радияллаһу үлеп китте. Шулай ул аңа бик авыр кичерде. Чөнки аңа иң яраткан хатыны пәйгамбер. Әмма хатыны нинди хатыны бик хикмәтле хатын җәмәгать. Теге вахи иңгәштә Пәйгамбер саллаллаху битине кайтып керә, зәммилун түрегез мине дип шулай бит. Һәм Хадиша радияллаһу анха Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын. Безнең хатыннар куркак дип шулай бит, ничәп йөрисең монда дип теге сүгеп чыгара мөмкиннәре шулай бит инде. Ир башың белән монда куркып ятасың, җылап ятасың дип. Ул нәрсә кайгырмады. Син бердә борчылмады. Син ди туганлык җепләрен ныгытучы ди. Син ятимнәрне кайгыртучы. Син ярдәмчел. Сине бер качанда Аллаһ калдырмаячак, бердә борчылма дип тынычландырды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шушы вахи иңә баша, ул иң беренче иманга килде. Һәм бөтен байлыгын бирде, ул бит инде бай сәүдәгәр хатыны, бизнесвумен безнең телдә әйткәндә, шулай бөтен байлыгын бирде, шушы Аллаһ юлында, дин юлында тотсын дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Карагыз нинди хатыны. Һәм улан бик каты яратты. Һәм шушы бөтен баланы да Пәйгамбәр ул бүләк итте, шулай Фатимадан тыш. Һәм ул үлеп китте. Һәм бик кайгырды. Һәм иң Аллаһ Тәгалә беребезгә дә андый сынау бирмәсәң, иң авыр сынау әле балаларыңны югалту. Шулай бит кадерләп үстергән балан. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның бөтен баласы вафат булды, шулай бит. Шул Фатимадан шулай бит. Bütün balası, bütün малайлары, hatta müşrikler şatlанды. Әбетар, yani nesilsiz, senin neslin kalmayacak. Senin malayların çünkü ölüp bitti. Qarağız nindi. Әлі бала ölü nindi kaygı хәсрәт. Şuna düşmanları kıtırtıp durdu. Senin nesilsiz, senin neslin kırıp bite. Senin iyerşinlerin kalmay deyip malayları ölüge şatlanaları. Qarağız nindi sınavlar. Һәм Мәккәдә туды, һәм Мәккә җире туган җире бик яратайды. Һәм нәрсәдә Аллаһ Тәгалә әмер итмәсә, мин калдырмас идем, чыкмас идем ди. Әмма ул мәҗбүр булды һиҗрат кылырга, күченергә Мәдинәгә. Әмма туган җирен, туганнарын сагынып яшәде. Шулай бит. Мәдинәне яратса да, уйлап кына туган җиреннән куып чыгарсыннар, шулай бит. Безнең бит Гаяз Исхакилар анда язалар, ничек шагыйрьләребез бар, шигырьләрен багышлап теге dinlərini saqlabdı, яки başqa türlü repressiya səbəbli başqa ilgə köçünərgə səbəb bulğaç hikayələr, şiirlər yazaları tuğan yatını sağınıb, şulay bey, tuğan yatını qaldırı, şit jirdə yaşav, şit jirdə yaşayan kişigini anlay. Həm anı dürüst, sen bir qaşan yalğandan minsin deyib, аңа şanıb, abroylı, авторитет дип санаган кавеме нишли аның башына зур күләмдә бәяләр куя аны үтерергә. 11 кабиләдән иң яхшы киллерларны нанимайталар аны үтерер өчен. Карагыз, һәм бит әле яшәргә кирәк. Сиңа киллерлар килә, сине нанимайткан шундый менә психологический сиңа давка шулай бит. Бу кем? Аллаһ Тәгалә иң яраткан сөекле бәндәсе. Һәм аңа авыру да, менә без бит авыртса, баш авыртамы, теш сызлыймы, шулай бит инде давление күтәреләме. Без дә авырту шул, бер кеше бәрабәренә. Пәйгамбер саллаллаху авыртуы 2 кеше нагрузкасы иде. Баш авыртса 2 кешенең нагрузкасы. Ягъни авырту, чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейхи аның даими башы авырта иде, шулай бит. Чөнки вахит шу авыр иде, шушы проблемалар белән башы бик каты авырта, һәм 2 нагрузка белән. Қарағыз, нинди авыр сынаулар келді. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, балалар өлді, хатыны өлді. Шулай бит. Айша анабыз айта, үйебездә 3 ай ушак янмый иде. 3 ай жылы ризык ашамаганнар. Уйлап кына кара, шуны периодлар булган. Кыры су һәм хөрмә. Аллаһ Тәгалә иң сөекле кешесе. Без зарланабызга шулай бит. Бәрәңге ярмалы түгел, ите катырак. Шулай бит. Иписе оны начарак булды тегесе, монысы жылы ризык Аллаһ Тәгалә сөекле бәндәсе 3 ай ашамаган. Без бер көн ашамаенча түзәлмибез, шулай бит. Ролтын булса да жылы бәрабәрдә аш дип ашыйбыз жылытып. Һәм әйтәбез, син машалла фәрештә, сиңа сынау килергә тиеш түгел. Шуңа күрә җәмәгать менә
Шушыларны искә төшерик. Һәм җәмәгать белергә кирәк, кемгә сынау килеп тора. Ва инналлаһ иза хабба қаумен ибталахум. Аллаһ та берәр кавымны, берәр халыкны яратсады, уларны сынауга дучар итерди. Biz bitin күрәбез, бүген мусульман иммәте безнең халык та сыналуда иде, шулай бит. Элек тә сыналды, көчләп шукындырдылар, сүргенлеккә сүрделәр. Бүген дә бит инде сыналабыз шулай. Гомумән мусульман халкы сыналуда. Күрәбез хәзер мусульманнар ничек кысалар, Палестина булсынмы, Судан булсынмы, башка илләрдә мусульманнарны кысалар, бер эшләмәгәннәргә эшләде дип гаеплиләр, шулай бит, төрле нахакка, төрле кушамаклар тагалар, шулай бит. Әмма нәрсәдә Аллаһ та бер кавымны да яратса да уларга сынау бирерди. Чөнки нәрсәгә Аллаһ Тәала нәрсәдә «Иза арада би'абди хайран аджала лаху уқубата фид дунья». Берәр кешене дә Аллаһ Тәала ярата икән, берәр кулын ди. Ул аңа да җәзасын ди бу дөньяда биреп калыр ди. Чөнки беләбез, ахираттагы җәза күпкә куркынычрак, күпкә газаплырак, шулай бит. Ә кемгә инде Аллаһ Тәала ди берәр начарлык теләсә дә инде, ул аңа ди шушы гынахлар сәбәпле бу дөньяда бирми торыр ди, ул аны калдырыр ди ахирәткә ди. Кайбер кеше бит инде әйтә, менә ул ди намазда укымый, шулай бит, урлый, тарлый. Кайбер чиновникларны әйтә, шулай бит, күпме наглет итеп булайны, нишләп аңа бер сынауда килмәде? Аллаһ Тәаланың иң куркыныч газабын калдыра кашанга? Кыямәт көненә. Кыямәт көнендә газап күпкә куркынычрак. Шуңа күрә ул бу дөньяда яшәп кала, әмма кыямәт көнендә инде аңа катырак газап булачак. Һәм җәмәгать менә тагын безгә 5нче пункт, ул да булса ярдәм итә, сиңа сынау килде икән, син кара башкаларга. Потому что сиңа килгән сынау башкаларга караганда ул күпкә әзрәк. Чынлап та җәмәгать менә кеше белән аралашасың, карыйсың име, теге бер проблема югаласың, башыңны тотасың бит, инде ничек чишермен, ничек нәрсә булыр. Һәм башка кеше белән я сорау белән чыга, я киңәш белән һәм карыйсың, синдә генә түгел, бөтен кешендә үзенә күрә ниндидер ни бар? Авырлык бар. Анда үзе инвалид булып, анда урын өстендә яткан, аны карарга кирәк әле, үзе инвалид. Әмма шушы инвалид халәтендә урын өстендә параличланган әтисен карап ята шушы инвалид бала. Әйе. Кемнеңдер анда опухоль тапканнар, шулай бит. Все соңгы көнен генә санап бара уже, все, уже менә китәм дип тора. Әйе. Кемдер яшь килеш юл фаҗиган 20 яшьтән юл фаҗигасына очрап, все параличланып, урын өстендә ята. Шуларны чагыштырасың да, шуларны күрәсең дә. Кемгәдер исән калыр өчен операция кирәк. 200 миллионлык операция кирәк, мәсәлән, бер бала шулай исән сау калыр өчен, яшәр өчен. 200 миллион, уйлап кына карый. Әгәр дә шуны җыеп операция ясамаса, инде җаназа укырга да озак калмый. Шулай бит, Алла сакласын. Шуларны менә чагыштырып, син күрәсең, синдәге бу сынау, әле бу вообще бер нәрсә түгел. Һәм җәмәгать менә нигә сынау ирешмәсен, син кара, нәрсә калды синдә, шулай бит. Да, мәсәлән, Алла сакласын, кемнеңдер аягын кистеләр ди, шулай бит, кемдер кулын кистеләр, әмма зато синең башка җирен калды, күзең күрә, башың эшли, коляска булса да утырып йөри аласың. Чынлап та җәмәгать шундый шөкер итүче, анализлаучы кешеләр бар. Бер авариядан соң бер кардәшебез умырткасы сынган иде. Умырткасы сынган иде, хайран инде, теге больницаларда ятып, ул бит тиз генә таралмый, шулай бит, еллар буена сузыла. Әмма менә шаккатасың шушы кешенең теге шөкер итүе, нинди иман көчлеге, ул бер зарланмый. Әлхәмдүлилләh ди, гадәттә ди, кемнең позвоночник белән проблема була, врачлар да әйтте ди, күбесе ди урын өстендә кала ди. Ә мин бит сынды, операциялар удачно иттем, мин бит әле йөрергә өмет бар ди. Әйе, минем аякларым селкенә ди, теге нервларым кысылмаган ди, мин бит кулларны селкетәм, аякларны селкетә алам ди. Шөкер ди. Ә шунда ди, нерв защемится итеп, урын өстендә кала торган булсам, нәрсә булыр иде? Әлхәмдүлилләh ди, шөкер ди, монсын гына инде түзәрбез ди. Шуңа күрә җәмәгать менә без һаман та килгән нине генә түгел, ә бездә калган нәрсә турында да уйланыйм. Әйе, чөнки бит башка ниғмәтләр бар, которые син кулыңны нәрсәдер анда теге Алла сакласын инде, кулсыз калдың ди, бармаксыз калдың ди, но уйла, башка бит тән агзалары калды.
Балаларың исән сау, йортың бар, машинаң бар. Һәм җәмәгать нинди генә сынау булмасын, ул бөтенесе вакытлыча, шулай бит. Менә уйлап карасам, процент саклашын. Бәрабер комфортта, рәхәттә без күбрәк яшибез, шушы авыртып ниндидер сынаулы вакытка караганда. Шулай бит. По сравнению менә процент соотношениесе карасак, ул 24 сәгать тормыш буе гел сынаулыда булган кеше ул бик шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям гел шундый гел авырлык булып торды, шулай бит. Без бит пәйгамбәрләр түгел. Шуңа күрә чагыштырсак, рәхәт чак бәрабер күбрәк безнең. Бу бөтенесе инде вакытлыча. Һәм җәмәгать менә нәрсә генә булмасын, бу вакытлыча тормыш, бу дөньядагы сынау килә дә китә, иң мөһиме җәмәгать диндә сыналу булмасын. Намысы иң куркынычы. Менә без шуннан куркыйк, имансыз калудан, динсез калудан. Намысы иң куркынычы. Чөнки беләбез, менә бу фитнәле заманда ишетәбез, кызларыбыз яулыкларын салган, монсы намазын ташлаган, монсы вообще атеистка әйләнгән, монсы Алла сакласыннан да вообще аузубилля бик куркыныч гынахлар кылып йөри, шулай бит, динне сүгә, дингә каршы әйтә. Алла сакласын. Менә иң куркыныч сынау диндә җәмәгать. Чөнки бу вакытлыча нинди генә проблема ирешмә, аны вакыт белән шишеп була, даваланып була, шулай бит. Әмма диндә сынау булса, Аллаһ та күңелеңнән иманны алса, динне алса, все, моны бер ничек тә укол кадап та, акчага да сатып алып кире кайтарып булмый. Менә бу сынау иң куркынычы, динсез калу, имансыз калу. Син имансыз калдың икән, шундый халәттә син кабергә кирип яттың икән, все, битте, китте, ассалам. Монда уже син бер нәрсә коткармый. Атеист булып, шулай бит, Аллаһ Тааланы сүккән килеш, диннән көлгән килеш кабергә кирип яттың икән, сиңа бер ни дугаларда, бер ни садакаларда, хит нәрсә генә эшләсенә бер нәрсә коткармый булышмый. Шуңа күрә җәмәгать диндә сынау булмасын. Иң мөһиме шушы иманда килеш, Аллаһка ышанып, шушы иманның алтын нигезенә тугры булып, исламның 5 әркәнен үтәп яшәргә һәр барчабызга да насыйп әйләсен. Аллаһ Таала барчабызга да инде сабырлык бирсен. Әйткәнемчә, иман ике өлештән тора, бер өлеше сабырлык, икенче өлеше шөкер итү, рәхмәтле булу, шулай бит. Булганына канәгать булып, Аллаһ Таала рәхмәтебезне белдертеп, һәм сынаулар килгәндә инде сабыр булып, Раббым әҗр савапларını бирсәң иде дип, гөнаһларына кафарат булсын дип кабул итеп, шушы сынауларны хакыйкый мусульманнар, пәйгамбәрләр үткәнчә үтәргә насыйп әйләсен. Менә шушы сәбәпләрне инде үзебезнең күңелгә салып, шушы анализлар ясап, сынаулар килгәндә дә үзебезнең ризасызлыкны белдертмичә, ачуланмыйча, сүгенмичә, нәрсәләрне җимереп ватмыйча, җиңел генә үткәрә Аллаһ Таала насыйп әйләсен. Алла Субханаһу ва Таала барчабызга да тәүфыйк хидаятын бирсен. Һәм инде бу дөньяда да аңа гыйбадәт кылып, аны бер кем белән тиңләмичә, пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям юлы белән яшәп, соңгы сулышыбызда ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, фирдәүс җәннәтләренә кирегә барчабызга да насыйп әйләсен. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.